Сәмісіз, ТМТV телеканалында уникаль товарлар сатушы телекибет һәм бір проблемаға әзірек көз салып кетесібіз келе. Көбірек кішілердің үйлеріне қорақлар кірелер. Бұл проблема белән көрәшу ысуларын уйлап шығарған профессор бізде бүгін қонақта. Һәм ол бик қызықлы товар алып келген. Ол да болса ашқыш. Бірнеше мезгілден біз аны өзіміздің студиямызда көребіз. Ол сізге барсын да сөйлер. Шулай біздің студияда Тарақан Геннадьевич Ашқышев. Тарақан Геннадьевич Ашқышевич, ғафу етіңіз. Сіздің қайсысы фамилияны аңлап тұрасыз. Сен тап түсірмеңіз. Сөйлеп кетіңіз әлі шоша уникаль товар турында. Зинхар үшін тезгіне. Көз алдыңызға кетіріңіз. Элек үйден шығып кеткәч, қорақтар кірмәсен үшін біз ишекне нишләтәйдек? Бәт қодақлап қояйық. Тақталар қодақлап, я самаризларға бір көтіп, неше қодағарам етіп қодақлап қояйдық. Үйге қайтқаш, іштен қайтқаш нишлейдік? Гвоздодер белән суырып алайық дөрес. Я шуруповертлар белән интегә самаризларны жыйып утырайдык. Я шуруповертның аккумулятор утыр, я гвоздодер сына, я қодақ үзрә. Бу бөтенебезгә дә таныш булган проблема. Көндә шулай Көн итәбез. сайын ничә қодақ кәкрәйтәйдек шулай кесәгә бәрә. Тақталар тишелеп бетә. Агач продукциясе безнең тормышыбызда хәзер бик тә кыйбат. Бик кыйбат. Шуның өчен мин уникаль товар, уникаль продукт уйлап таптым. Ул да булса ашкыш. Ашкыш, дуслар, ашкыш. Күз алдыга китә ашкыш. Нишли бу? Әйтегез әле. Бу ашкыш үзе генә түгел, аның йозагы да бар. Яха. Ул йозакны ишеккә кертәләр. Ого, уже кызык. Ишегегезне ябасыз. Так. Ашкышыгызны аласыз. Так. Тыгасыз. Ике бурылыш ясыйсыз да. Ике бурылыш, дуслар, күз алдыга китә аласыз. Ике бурылыш ясыйсың да тартып чыгарасыз. Ике бурылыш. Бурылыштан соң сезнең ишегегез бикләнә. Бикләнә, дуслар. Менә бу ноу-хау. Әлбәттә инде 2017 елның өр-яңа уйлап чыгарылышы, разработкасы дип әйтсәк, ике тапкыр буру, ул димәк ике тактаны алыштыра дигән сүз. Ике тактан алыштыра. Ничек ашкыш? Ничек ашкыш? Без аны япкыч дип тә атамакчы идек. Ләкин минем әтием фатирлар басучы иде заманында. Аның исеме ашкыш иде. Шуңа күрә нәкъ менә аның хөрмәтенә без аны ашкыш дип билгеләдек тә. Тагын бер сорау, сезнең күршеләрегездә бармы ашкыш? Әйтегез әле. Минем күршеләремдә әлегә ашкыш юк. Шуңа күрә мин сезгә моның зур өстенлеге турында сөйлисем кирәк. Мин нигә кайтам? Так. Ишекне ачам, керәм, биклим, ашыйм, телевизор карыйм, йоклыйм, эшкә чыгып китәм. Ә күршеләр һаман да гвоздодер тотып ишек ачып утыралар. Алар әле дә өйгә керә алмыйча шунда подъездда интегеп торалар. Күз алдыгызга китерә аласызмы? Сезнең күршеләрегез әле һаман өенә керә алмый, сез инде өйдә җыклап, ашап, ичеп, яңадан эшкә китәсез. Бу уникаль товар. Бу уникаль товарны без сезнең өчен тәкъдим итәбез һәм ул бик әллә ни кыйбат та түгел. Бәясен сез әйтәсез. Тарақан Геннадьевич, әгәр дә рөхсәт итсәгез, 10 мең, ни бары 10 мең сум тора шушы ашкыш. Шуны әйтергә кирәк, әгәр дә сез бу ашкышны хәзер үк сатып аласыз икән, biz sizga бүләккә тагын бер ашкыш бирәбез. Тагын бер ашкыш бирәбез, сезнең ике ашкыш булачак. Чөнки әлегә шәһәребездә ашкышларның копияларын ясаучы бер фабрикада юк. Шуңа күрә нәкъ менә ике ашкышлы буласыгыз килсә, хәзер үк шалтыратыгыз. Һәм әлеге уникаль товарны үзегезне китегез. 10 мең. 10 мең, безнең телефоннарыбызга шалтыратыгыз. Хәзер үк, менә хәзер үк шалтыратып беренче алучыга, хәтта без өченче ашкышны да бирергә әзер. Бар тик уникаль шанс. Иң беренче шалтыратучыга 3 ашкыш, аннан соң шалтыратучыга 2 ашкыш, аннан соң шалтыратучыларга берешәр ашкыш. Бу бер ашкышны алган кешеләр дөньядагы иң бәхетле кешеләр булачак. Чөнки бөтен гаилә бер вакытта өйгә кайтачак. Тарақан Геннадьевич Ашкышевич, рәхмәт сезгә бик зур. Бу уникаль товарны хәзер үк алып китәрләр дип өметләнәбез һәм шушының белән безнең телемагазин, телекибетебез эшен туктатып тора. Берничә мизгелдән яңа товарлар көтегез.